Гүзәл заттарға төрле мөмкинлектәр биргән мәртәбәле сара Сибай концерт театр берекмәһенең яңартылган бинаһында үтте. Һәм унда 1600-дән ашу гүзәл зат, ижад, матурлык, һаулык, мөмкинлектәр, баласак һәм башка бик күп биләмәләрде урап сыгып, үз ихтыяҗын канәгатьләндерде. Катын-кыз бәхете биләмәһе эшендә проекттың авторы, Бәхет биләмәһе хәйрия фондының попечительләр советы рәисе Карина Хабированың килүе сарага олы мәртәбә өстәне. Сарала шулай ук Лариса Назарова, Ленара Иванова Мәскәү кунактары ла катнашты. Безнең бүген Сибай калаһында шундый матур мәҗлес үтә. Катын-кыз бәхете биләмәһе шундый матур мастер-класслар эшләнелгән. Төрле яктан да катын-кызга ижад ягыннан да, һаулык ягыннан да, матурлык ягыннан да, ашу менә күргәзмәһе шуһатлы матур үткәрелгән, оештырылган. Бик матур охшаны. Оештыручыларга зур рәхмәт. Алла бирһә, шундый катын-кызларга мәҗлесләр, саралар күбрәк оештырылып торһа, безнең калала бик яхшы булыр иде. Проекттың сәламәтлек биләме һәр вакыттагыса бик күптәрде үзенә җәлеп итте. Баш каладан килгән белгечләргә һәркем күренеп калырга, кәңәштәр алырга тырышты. Был көндә республика табиблары 144 өлкән, 156 баланы кабул итте. 335 кеше диагностик тикшерү һәм экспресс-тест үтте. Сәламәт елмаю биләмәһе сиктерендә табиблар Сибай коррекцион мәктәбенә барды. Унда белгечләр 98 сәламәтлек мөмкинлекләре сикләнгән авыр тормыш хәленә тарыган балаларны караһа, 49-ын дәваланы. Бүген безнең калабызда шул тиклем матур сара бара. Катын-кыз бәхете биләмәһе дигән хәзерге заманса итеп эшләнелгән шундай сараны күргем килеп, ынтылып килдем инде. Һәм икенче яктан ошо безнең яңа филармонияны күргем килеп килде. Был сара турында нимә әйткем килә? Шул тиклем охшай. Бөтә яктан да матур итеп оештырылган. Ул кайда матурлык салыны, кемдер бейеп йөрөй. Кемдер кул эшләре менән кыландыра. Аш-һыу, төрле милләтләрнең аш-һыулары килтерелгән. Кайда гына карама, матур гына бидәлгән ханымдар. Бөтәһе лә күңелле, шат йөреп яталар. Үзләренең теләгән теләктәрен тормышка ашырам дип, нимәлер беләм, яңалыкка ынтылам дип килгәндәр алар. Кызыксынусы гүзәл заттар биләмәһендә һәр катын-кыз үз кызыксыну буенча лекциялар тыңланы. Урал аръягының йомшак көсе темаһына арналган түңәрәк өстәл Рәсәйнең һәм Башкортстандың хәйриялек фонды һәм җәмәгать эшмәкәрләрен берләштерде. Был проект катын-кыз, гаиләләр, җәмәгать именлеге хакына җаваплылыкты алга куя. Тәмле Рәсәй халыкларының милли аш-һыулары конкурс күргәзмәһе лә төрлелеге менән алдырды. Өфө Сибай кунактары унан хайран калды. Өстәлдә Рәсәй халыкларының милли аш-һыуы һыгылды. Бүген без үҙәк дәваханаһын күрһәтәбез. Без һеҙҙең иғтибарға тултырылған тауыҡ, балыҡ, каравай, плюшкалар, ҡоймаҡ бешереп әҙерләп алып килдек. Кәбеҫтәһен дә, картуфын да онотманыҡ. Үҙ халҡы бик шуларҙы ярата. Катын-кыздың бәхет биләмәһе Асыҡ академияһы Сибайҙа йондоҙҙар ҡабына Рәсәй эстрада артистарының шәп концерты менән тамамланды. Йырсы Виктория Макарская, йырҙар авторы Карина, Силәбенән килгән яҡташыбыҙ Вероника Назарованың сығыштары алҡыштарға күмелде. Ҡатын-кыздың бәхет биләмәһе Асыҡ академия етәксеһе Карина Хабирова ҡала ҡатын-ҡыҙҙарына бәхетле булыу мөмкинлеге тыуҙырған өсөн Сибай ҡала хакимиәте башлығы Рөстәм Авзаловҡа рәхмәт хаты тапшырҙы. Гөлдәр Кадаева, Руслан Көмөшҡолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн.